Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Риева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышның төп темалары. Бұрынғы татар еласы. Ауылларда хизмет бейрәме сабан туйы зур әзірлік біле өткәрелді. Менә мотор итеп басуларда чәчтек. Аллаһ Тәала үзенең мотор итеп менә яңгырларын биреп тора бүген. Күңелле шул чаклы. Ауыл хезмәтчәннәрен танлыйбыз. Республиканың көньяк көнчыгыш районнарында сабан туйлар гөрләде. Быел жыл килә, нормально, яңгыр да бар. Яңгыр да бар, вакытында чәчтек. Вакытында, гербицид кертек вакытында. Ул һәр көтәбез инде урожай булган. Уеннарга, җыр биюгә бай тамаша. 500-гә якын балалар һәм үзешчәннәр Азнакай сабан туен ачып җибәрде. Ат чабышы сабан туйның йөзек кашы диләр. Инде күргәнегезчә Азнакайның атлар чабышы мәйданы да халык белән тулы. Һәммәсе дә игътибар белән җайдакларның килүен көтәләр. Җәйнең иң күркәм мизгелләренең берсе очрашу һәм күрешүләр вакыты. Узган еллар милләтебез тарихына бөтен республикада гөрләгән сабан туйлары белән кереп калачак. Милли бәйрәмебез гадәттәгечә авылларда башланып китте. Безнең иҗат төркеме Әлмәт районы Сөләй авылы җирлегендә булып кайтты. Сүз Алсы Әхмәтҗановага. Сабан туйы якыннарны, уйнап үскән дусларны очраштыра торган авыл халкының көтеп алынган бәйрәме. Басуларда чәчүнең тәмамланган чагы, пешәнгә төшкәнче авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә хәл алу өчен менә дигән мөмкинлек. Бүген Сөләй авыл җирлегендә сабан туйы гөрләп үтә. Монда 5 авыл Шарлама, Сөләй, Урсалбаш, Яңа Михайловка, Салкын Чишмә халкы өчен үткәрелә торган бәйрәм бара. Сабан туйы ул иң элек гореф-гадәтләрне саклау, очрашу урыны булып тора. Сөләй авылы җирлегендә сабан туйы һәр ел ачык яланда үтә. Монда йөгерү, кул көрәше, капчык сугышы, авыш һәм туры баганага менү, аркан тартышу милли көрәш. Сабан туйның барлык йолалары элеккечә үткәрелә. Әлбәттә, аңа әзерлекнең дә үз җае бар. Инициатив төркем оештыру комитеты булдырыла. Аңа мәдәният йорты, китапханә, мәктәп хезмәткәрләре керә. Милли рухлы бәйрәмне оештыруга күп авылдашлар, якташлар матди ярдәм дә күрсәтә. Монда инде үзебезнең фермерларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Ул бит инде сабан туйлары кызгы язгы кыр эшләреннән соң инде үткәрелә торган бәйрәм. Менә мотор итеп басуларда чәчтек. Аллаһ Тәала үзенең мотор итеп менә яңгырларын биреп тора бүген. Күңелле шул чаклы. Үзебезнең спонсорларга инде депутатларга рәхмәт әйтәсем килә. Алар инде булышалар. Шулай ук инде авыл халкына да бик зур рәхмәт. Милли бәйрәмнең алыштыргысыз алып баручысы Гүзәлия Җәләева. Ул 25 ел дәврендә шушы милли бәйрәмне саф татар телендә үзенчәлекле итеп алып бара. Ул минем яраткан эшем. Яшь чактан ук Сөләй клубында концертлар алып барганнан миңа җитәкчеләр шушы зур эшне йөкләгәннәр иде. 25 ел дәвамында инде бик күп тәҗрибә тупладым. Бик күп материаллар тупладым. Һава торышы белән дә сөләйлеләргә бәхет елмайды. Күрше-тирә авылларда ишеп яңгыр яуганда да монда аяз һава торышы көн үзен дәвам итте. Бер туктаусыз музыка яңгырады. Һәркем үзенең осталыгын күрсәтә алды. Мәйдан уртасында батырлар көч сынаша, җиңүчеләр бүләк ала торды. Шундый матур көн, халык күп. От души инде, менә бөтенесе рәхәтләнеп бирә. Безнең Сөләйнең сабан туйы һәр вакыт күңелле үтә. Барсына һәр елны шулай дәвам итсен иде. Барсына сәламәтлек телибез, илләребезгә тынычлык телибез. Монда халык туганнар белән очраша, дуслары белән очраша, мәктәп укучылары белән очраша. Һәм инде бик күркәм, бик матур бәйрәмнәрнең берсе. Шушы сабан туйларында очрашырга язсын барыбызга да. Матур, күмәк, дус тормышта яшәргә язсын. Бәйрәмнәр белән барыгызда. Алсы Әхмәтҗанова, Илдар Гаймаев, Яңа вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Халкыбызның иң билгеле милли бәйрәме әлбәттә һәр вакыттагыча күңелле ат чабышлары, кызу көрәш, кабатланмас уен тамашалары белән узды. Аларны Линә Хәсәншина күзәтте. Сабан туйы, бүген сабан туйы, шишмәләрдән шыңлап аксын суы. Сабан туй язгы кыр эшләре беткәч, җәй башында үткәрелә торган бәйрәм. Күпләр өчен ул һәр кеше катнаша ала торган масса күләм күңел ачу һәм спорт чарасы. Гасырлар кайтавазы, буыннар чылбырын ныгытучы милли бәйрәмне ел саен әлмәтлеләр дә көтеп ала һәм иртәдән үк мәйданга агыла. Сабан туй беренче чиратта игенчеләрне һәм терлекчеләрне данлау бәйрәме. Шуңа күрә бүген рәхмәт сүзләре һәм алкышлар алар өчен яңгырый. Чәчеп бетердек, Аллаһка шөкер. Җирне эшкәрттек, чәчтек. Бәйрәм инде безнең өчен. Әзрәк ял итәбез. Институтны бетергәннән бирле авыл хуҗалыгында. Быел пенсиягә чыгам. 63 була. Авыл хуҗалыгында Шагалтау хозяйствосында 10 ел булды менә. Механик, инженер механик. Быел ел килә, нормально, яңгыр да бар бит. Яңгыр да бар, вакытында чәчтек. Вакытында, гербицид керттек вакытында. Һәр көтәбез инде урожай булган, яңа урожай булган. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов, Татнефть компаниясе генераль директорының социаль үсеш буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм Чечен Республикасы делегациясе Әлмәт сабан туйының мактаулы кунаклары булды. Милли бәйрәм белән кутлаганнан соң алар авыл хуҗалыгы алдынгыларын бүләкләде. Хуҗалык эшендә мин инде 2017 елдан һәр елны шулай матур итеп җыелышабыз. Үзебезнең башында эшләгән кешеләребезне өчен батырларыбызны котлыйбыз. Быел мин дә эләктем шушы бәйрәмгә дигәндәй котлау бәйрәменә. Төп мәйданнан тыш мәйданчыклар да милли ишегаллары, җирле үзешчән коллективларның концертлары, халык осталары һәм һөнәрчеләр эшләнмәләре белән күргәзмәләргә бай иде. Мин үзем Үзбекстаннан килдем монда. 91 елдан бирле монда яшим, короче. Бик шәп, в общем, понравилось, от души, молодцы, спасибо большое. Ел сайын киләбез монда, просто культура, бик матур, бик утырабыз рәхәтләнеп, бөтен әйбер шәп, бөтенесе әйбәт. Шуның өчен ел сайын киләбез монда. Рәхмәт яусын. Сабан туй Татнефть компаниясе ярдәме белән оештырылды. Меңләгән шәһәребез халкы һәм кунаклары оештыручыларга рәхмәтле булып калды. Биредә һәркем күңеленә хуш килгән мәйданчыкка барып, якыннары белән күңелле вакыт үткәрә алды. Милли бәйрәмебезгә килүчеләр арасында ерак араларны якын итүчеләрне дә очратырга мөмкин иде. Уважаемые зрители, я говорю про Рузиля Ганеева. Его представляю. Наверное, у него... Миңа башыда бик ошады. Мин хәзер ипподромда утырдым. Апаларым белән, бер туган апаларым белән карадым көрәшне. Балалар ничек соревноваться итә. Вот. Барысы да миңа якты. Барысы да яшы булды. Бик рәхмәт сезгә. Мин тагын киләм башка елларда Сабантуйга. Берәүләр остаханәләрдә катнашкан вакытта, икенчеләр ат чабышларын үз итте. Әлмәт сабан туена иртән үк килүчеләр абсолют батыр исеме өчен барган кызу көрәшләрне күзәтте. Татнефть компаниясе ярдәме белән сабан туй батыры гадәттәгечә сарыктан тыш квадроциклда бүләккә алачак. Бәйрәмнең күрке булган көрәш ярышларында Рәсим Шәриев абсолют батыр исемен яулады. Беренче тапкыр инде булгач шулай горурланабыз. Күп тренировкаларда тренерлар булышты. Әти-әниләр, аларга бик зур рәхмәт. Спонсорларга булышкан өчен.
Халкыбызның гореф-гадәтләре, йолалары, бергә кушылган хезмәт бәйрәме Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова чыгышы белән дәвам итте. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Көтіп алынған матур милли бәйрәме Сабан туйы Азнакайда һәр елдагыча оешкан төстә узды. Авыл хуҗалыгының данын, гаилә кыйммәтен тасвирлаган театральләштерелгән пролог өлешендә генә дә 500-гә якын балалар үз эшчәннәр катнашты. Алдынгылар хөрмәтләнде, бәйрәм уеннарга, җырлы биюле тамашага бай булды. Сабан туй мизгелләре хакында тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Районда барлыгы 32 милләт вәкиле дус һәм тату яши. Сабан туйда диаспоралар милли көнкүреш күргәзмәләрен тәкъдим иттеләр. Бәйрәмдә Төркиядән килгән кунаклар да катнашты. Сабан туй Tatar halkının en matur bayramı. Tarihi çok eskilere dayanır. Aznakay halkın, Tataristan halkın Saban toy beyremi bilen tebrik ettim, kutlayım. Bu beyram bir barıngadan kilgen indi. Hem sizin bilen birge bolu, bizden işi bir katı, biz bir şart vesile olmasını diliyoruz. Kutlu olsun. Бәйрәм тантанасын мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан оештырылган театральләштерелгән тамаша ачып җибәрде. Программада ил һәм район күләмендә кулаш алган төрле юнәлешләр яктыртылды. Муллык, бәрәкәт ява, хәерле яңгырлар яусын. Сабан туй мәйданында җигүле атлар белән керүче иң алдынгы хуҗалыкларны каршы алдылар. Алар артыннан нефтчеләр дә, гаилә династияләре дә алкышларга күмелде. 2024 ел илебездә гаилә елы буларак билгеләп үтелә. Һәм әлбәттә бүгенге Сабан туй мәйданында үрнәк гаиләләрне, тату гаиләләрне хөрмәтләп каршы алалар. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин барлык Азнакай халкын һәм килгән кунакларны көтеп алынган милли бәйрәм белән тәбрикләде. Район алдынгыларына, кыр һәм хезмәт ветераннарына, Шәйшү һәм Кыр батырына дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Көтмәгәнем гел мондый бу кадәр хөрмәтләүне көтмәгәнем, бик зур рәхмәт җитәкчеләргә. Хөрмәтле җитәкчеләребезнең трибунада урыннарын алуны сорыйбыз. Хөрмәт итеп үткәннәр өчен. Җитәкчесе Татарстан Республикасының хөкүмәтебезгә рәхмәт җиткергән хезмәткәре Рандика Габдрахматова. Сабан туй мәйданын Башкортстаннан килгән бию ансамбле һәм Татарстанның атказанган һәм халык артисты Раул Галиевның күңелле чыгышлары бизәде. Сабан туй мәйданының төрле почмакларында балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә уеннар оештырылды. Барысы 30 төрдә уен әзерләнгән иде. Ат чабышы Сабан туйның йөзек кашы диләр. Инде күргәнегезчә Азнакайның атлар чабышы мәйданы да халык белән тулы. Һәммәсе дә игътибар белән җайдакларның килүен көтәләр. Күңелле дә, сокландыргыч та тамаша. Быелгы чабышларда 20-гә якын ат катнашты. Монда токымлы атларда, авыл атлары да, понилар да бар. 10 яшьтән бирле чабам. 13 елдан артык минем стаж, русча әйткәндә. Ураза аты, быелны инде мин просто как жакей, атта чабучы буларак кына инде. Шо, үзем инде сәпәйдән. Бәйрәмгә һава торышы да мәрхәмәтле булды. Халыкның да кәефе күтәренке. Бүтән Азнакай халкын шушы милли бәйрәмебез Сабан туй белән чын күңелдән котлыйм. Бар кешегә саулык, сәламәтлек, имен еллар, шушы бәйрәмне оештырган өчен безнең җитәкчеләребезгә зур рәхмәт. Көрәштә катнашучылар да башка елдагыдан күбрәк булды. Район Сабан туйы батыры исеменә быел 11-нче сыйныфны тәмамлаган Ислам Закиров лаек булды. Мин моны бик озак планлаштырган идем. Шулай аласы килгәне. Шулай алып булды. Кичке Сабан туйда эстраданың якты йолдызлары Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов азнакайлыларга күтәренке кәеф, бәйрәм атмосферасы бүләк иттеләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Милли бәйрәм Сабан туйы борынгы татар йоласы. Аны ел сайын язгы кыр эшләре тәмамланганнан соң үткәрәләр. Быел Бөгелмә районында ул зур масштабта узды. Бәйрәм мәйданчыклары һәм күргәзмәләре үз эшләрен иртә таңнан башлап җибәрде. Кунакларны чәк-чәк белән каршы алалар. Бу борынгы йола. Быел бәйрәмгә Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков, депутатлар, авыл хезмәтчәннәре чакыру алган. Бөгелмәләр, кадерле дуслар, сезне чын йөрәктән татар халык бәйрәме
Сабан туйы уңайынан тәбрик итәм. Ихластан һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәхет, танышлык һәм именлек телим. Татарларда кунакчыллык күптәннән килә. Гомумән, бу традиция аларда гына түгел, башка халыкларда да бар. Бөгелмәдә берничә дистә милләт вәкилләре тату яши. Бу хакта Сабантуй мәйданында урнашкан милли йортлар шаһитлек итә. Һәр өстәлдә милли ризыклар. Язгы кыр эшләре тәмамланганнан соң ял итү яхшы традиция. Акбаш мәдәният йорты белән берлектә без мордва аш-суы тулган өстәл оештырдык. Шуны кунакларга күрсәтәбез. Бездә һәрвакыт өстәлдә мичтә пешкән йомыркалар бар. Мин моны бер кайда да күргәнем юк. Бары тик мордва халкында гына. Кыймаклар, карчинка кашы, мин аны бәрәңге боткасы дип атыйм. Кунакларны һәрвакыттагыча квас белән сыйлыйбыз. Сабантуйның төп геройлары механизаторлар. Сабантуй мәйданында беренчеләрдән булып авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен хөрмәтлиләр. Бөгелмә муниципаль районында аграриялар 36 000 гектар җирдә язгы культуралар утырткан. Хәзер авыл халкы мул уңышка өметләнә. Шулай ук мәйданда күп балалы гаиләләрне дә хөрмәтләделәр. Халык бәйрәм мәйданына яхшы кәеф өчен килгән. Безнең өчен сабан эшләре бетү белән шу шарадан бәйрәм итү дигән сүз. Иншалла да күңелле дә шушы матур көннәрдә шушы матур итеп уздыргандары да ни тора бит аны. Бөгелмәләр өчен аударыш уены да оештырганнар. Ат өстендә көрәштә күбесенчә спортчылар сынашты. Җиңүчеләрне без авырлык категорияләре буенча билгелибез. Аннары 80 килограммга кадәр һәм 80 килограммнан артык авырлыкта җиңүчеләр абсолют беренчелек өчен көрәшәчәк һәм батырга сарык тәкәсе тапшырачакбыз. Спорт ярышлары, гер күтәрү, аркан тарту, капчыкларда йөгерү. Бөгелмәлеләр рәхәтләнеп күңел ачты. Татарстан Республикасы халык артисты Салават Фәтхетдинов һәм халыкара конкурслар лауреаты Гөлназ Солтанова катнашында бәйрәм концертын тыңлап кәеф күтәрде. Милли көрәш һәрвакыттагыча үзенә аерым игътибар җәлеп итә. Быел батыр исеменә Алексей Захаров лаек булды. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән саулашабыз. Исән-имин булыгыз.